Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Айларның солтаны булган Рамазан ае дәвам итә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә мөселман кешесенең ике шатлыгы булыр. Ул да булса Рамазанда авыз ачканда, икенчесе Раббысы белән очрашканда. Республикабызда берсеннән-берсе күркәм ифтар мәҗлесләре оештырылып килә. Менә без бүген шундый ифтар мәҗлесендә кунакта. Рамазан ул юмартлык ае. Бу айда без саваплы гамәлләрдә, гыйбадәттә, изгелектә юмарт булырга тиешбез. Рамазан ул чистарыну, пакълану ае. Ниндидер үпкәләребез булса, гафу итик. Кемнедер рәнҗеткән булсак, гафу үтеник. Гөнаһлардан тәүбә кылыйк. Аллаһы Тәгаләдән кичерү, иман сорыйк. Бүгенгесе көндә, әлхәмдүлилләһ, безнең мөселман дин кардәшләребез күбрәк ифтар мәҗлесләре оештырырга тырышалар. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бер хәдисендә әйтә бит, кем дә кем ди, ураза тотучыны хәтта бер хөрмә җимеше белән булса да авыз ачтырса ди, шушы бәндәнең тоткан уразасының әҗере ди, шушы шушы ифтарны, җимешне бирүче кешегә дә ирешер ди. Ягъни ифтар кылдыручыга да булыр ди. Бүгенгесе көндә, әлхәмдүлилләһ, мәчет алларында бик күп шушы ифтар өчен махсус әзерләнә торган өстәлләр бар, ифтар өстәлләре әзерләнә. Бу, әлбәттә, куандыра, чөнки бүгенгесе көндә динебезне тотарга тырышкан дин кардәшләребез бик күп, бөтен кеше тартыла, шушы ифтар мәҗлесе булсынмы үткәрергә тырышалар, мәҗлесләрен өчесен, җидесен, кырыгын булсынмы үткәрергә тырышалар һәм күп мөселманнар ураза тотарга тырышалар. Хәтта яшьләребез дә бүгенгесе көндә тартыла, хәтта телефон инде бу соңгы арада минем бер дә туктап тормый, һәр көнне, һәр көнне, хәтта минут саен миңа телефон аша шалтырата танышлар, дуслар, кемдер мәчеттән сорап, хәзрәтнең номерын бирегез әле, менә ураза турында шундый соравым бар, шушы җирдә аңлашылып бетмәгән җирләре бар, хәзрәт, аңлатыгыз әле дип, бик күп яшьләребез, менә мин беренче тапкыр тотам дип инде бик күп кеше шалтыратты, мин быелны беренче тапкыр тотарга тырышам, шуңа күрә бик борчылам, бик каушыйм, бер гөнаһлы эш эшләмәм микән, тотып бетерә алырмын микән дип әйтеп, хәтта шулай шалтыратып сораучылар, сорауларын бирүчеләр бар. Әлхәмдүлилләһ, бүгенгесе көндә ифтар үткәрергә теләгән кешегә мөмкинлекләр бар. Төрле кафеларда булсынмы, өендә булсынмы, яисә инде мәчет алдында әзерләнә торган шушы ифтар чатырлары эшләп килә, әлхәмдүлилләһ. Шушы урыннарда булсынмы, ифтар мәҗлесләрен үткәрергә теләүчеләр бар. Бу бик куандыра һәм бик шатландыра. Әлхәмдүлилләһ, шундый ифтар мәҗлесе оештыручылар булганда, иншалла, динебез күтәрелер, динебез куәтләнер, иншалла. Киләчәктә дә шушы уразаларыбызны тотып, иншалла, гает шатлыкларын күрергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Халык шагыйре Роберт Миңнуллинның арабыздан китеп барганына да бу көннәрдә өч ел булган. Аның гаиләсе аны искә алырга, якты рухына дога кылырга дип, якыннарын, туганнарын, иҗатташ дусларын, хезмәттәшләрен җыеп, күркәм ифтар ашы үткәрде. Өч ел вакыт бик тиз арада уза торган вакыттыр ул. Безнең өчен, безнең гаилә өчен, шәхсән минем өчен ул соңгы өч елның һәрбер көне истә. Чөнки ул әтисез узды. Әтисез тормыш бик катлаулы икән ул. Роберт Миңнуллинсыз тормыш бик катлаулы икән ул. Ул ниндидер бер тыйнаклылык дисеңме, намус, күңел киңлеге үрнәге иде безнең барыбыз өчен дә. Кызганыч, әлбәттә, бу сагыш белән яшәүгә әле бик озак вакыт өйрәнәсе була. Ләкин без шуны истә тотарга тиешбез. Әти үзенең бурычын үтәп китте. Һәрхәлдә, миңа калса, хәтта булдыра алганнан артыграк та үтәде кебек. Хәзер инде безнең чират шушы әтидән соң калган, әтинең үзеннән соң калдырып киткән бик зур кыйммәткә ия булган иҗади мирасын саклап калу, аны буыннар аша үткәрү безнең җилкәләргә төшә. Без гомумән татар телен саклау турында, аны үз чиратында буыннар аша үткәрү турында сүз йөртәбез икән, без шул исәптән Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның иҗатын да сүрелдермичә, саклап, тагын да күбрәк буыннарга танытып яшәргә тиешбез. Һәр сүзе, һәр шигыре йөрәккә үтеп, каты бәгырьләрне дә эретүче, юк кына нәрсәне дә тылсым табучы, бала җанлы, Халык күңелендә иң якын шагыйрьләрнең берсе булып уелып, мәңге истә калды ул. Иҗатташ дуслар аны нәкъ шулай итеп искә ала да. Без якташлар, күрше районнар дип әйтергә мөмкин. Башкортстанның Илеш районыннан бит инде ул, мин Кышларныкын районыннан, Уфа юлында утырган авыллар безнең диләр. Башкортстан янында бер җыр бар, шундый. Туп-туп басып килгән туратыңны 150 сум биреп сорарлар, ди. Кай якта булсаң да яхшы йөре. Кайсы яктан дип сорарлар. Кем баласы дип сорарлар. Менә мин Робертны уйлаганда, аның үткән юлын уйлаганда, һәр вакытта бары тик матур эшләр белән генә, матур иҗат белән, матур иҗтимагый эшләр, депутатмы ул, башкамы, газета журналлары редакторы, әле телевидениедә баш редактор да булды, башка бөтен эшләрдә дә гел матур эзләр калдырды. Гомер юлы да искиткеч матур булып узды. Иҗаты белән, әлбәттә, мәңге яшәячәк үлемсез иҗат. Балалар иҗаты, ул бик гаҗәеп зур зур из калдырды анда, иҗат калдырды. Һәм шигърияттә аның менә җырлары, бигрәк тә әнкәй турында җырлар җыры булсын. Туган авылы турында, туган ягы турында. Ул аларны туган ягым фәлән дигән сүзләр белән язмыйдыр бит. Әй, менә шул әнкәсенә язган вакытта бөтенесе үзенең биографиясе дә, хәтта безнең татарның бөтен Тукай шикелле үк тормышы, биографиясе, халык тарихы чагыладыр ие. Җырларында, шигырьләрендә яши. Һәм бүген аның җырлары да, шигырьләре дә менә эссе табадан төшкән кебек шундый актуаль. Һәм аны иҗатын бер кеше белән дә бутап та булмый, чагыштырып та булмый. Яратыгыз дигән җыры ни генә тора, яратыгыз дигән. Ул бит бөтен татар халкына вәсият әйтеп калдырган кебек булды. Яратыгыз туган илебезне, туган телебезне, әти-әниләрне, балаларны, сөйгән ярларыбызны. Һәм ул инде безнең яшәвебезнең бер гимнына әверелде. Әлбәттә, Роберт Галимовичны югалту минем өчен бер якын туганымны югалткан кебек булды. Мин бик кайгырдым. Чөнки безне бик күп еллар шундый иҗади дуслык, без шундый матур мөгаләмәдә яшәдек, аның гаиләсе белән, балалары белән. Аларның тормышлары да безнең барыбыз өчен дә үрнәк булып тора. Бүгенге көнгә кадәр алар бер-берсенә менә бүген безнең бик матур кичә. Бик талантлы, гади, гадел, акыллы, эчкерсез, моңга бай татар телле, татар җанлы кешесе иде ул дип искә алдылар аны. Шагыйрь әйтмешли, гомерләр үтә икән ул, үтә дә китә икән. Шуңа менә без дә уйланабыз бу көннәрдә. Роберт абыйның озатканга да 3 ел вакыт узып бара. Әлбәттә инде минем өчен туган абый иң якын кешеләрнең берсе, укучылар өчен, шигърият сөючеләр өчен яраткан шагыйрьләре, җәмәгать эшлеклесе, дәүләт эшлеклесе, ниндидер мәсьәләләр хәл итәргә ярдәм иткән депутат буларак та һәркем үзенчә күргән, үзенчә аңлый, үзенчә исендә калдырган, бүген дә үзенчә искә ала Роберт абыйны. Мин инде бер туган абый итеп күрәсең. Бәлки инде без теге олы шәхес булып формалашкан кешеләргә аның якыннары бераз гына көндәлек тормыш белән яшәгәч, аның белән бергә бик теге бөеклекне, олы шәхеслекне бик үз вакытында тоеп та бетерә алмыйсыңдыр, гел аралашып торгачтан. Бәлки ул кабул итү туганнар өчен, якыннар өчен икенче төрлерәктер дә. Без инде аның белән Казанга килгәч тә әле 45 елга якын бер Казанда кайнадык. Бергә уйлаштык, фикерләштек. Ул әле ул миннән 11 10 яшькә өлкән. Мин инде 15 яшьлек малай булып Казанга килгән идем. Ул инде минем өчен терәк. Безгә әтисез үскән балаларга, малайларга өлкән агай һәрвакыт Иң төп сүзне әйтүче, юл күрсәтүче, үз фикерен һәрвакыт җиткереп торучы, күрешсәң, аралашсаң, сөйләр сүзең бар, яныңда тыңлаучы. Ул инде адәм баласына янында тыңлап фикер алышучы кирәк. Менә шушылай итеп узылган гомер 45 ел тирәсе. Мин яшим сезнең арагызда, мин яшим сезнең белән бергә. Бу халык шагыйре Роберт Миңнуллин сүзләре. Кеше китеп тә үзеннән соң мәңге онытылмаслык эз калдыра ала. Үзенең эш гамәлләре, кешеләргә мөнәсәбәте, иҗаты белән. Нәкъ менә Роберт ага Миңнуллин кебек. Роберт аганың рухы шат булсын иде. Күрү кешене яшәтүче төп функцияләрнең берсе санала. Ул дөньядан 90% мәгълүматны алуны тәэмин итә. Кеше күрү сәләтен өлешчә яки бөтенләй югалтканда, үз-үзен карауда, укуда, аралашуда, эштә, гомумән, тормыш итүдә зур каршылыкларга очрый. Күрмәү социаль яктан тагын да зуррак проблема, чөнки кеше пространствода ориентирын югалта, урамда кешесез йөри алмый башлый, кешенең аралашучы дуслары кими һәм башкалар. Россиядә тиңнәр булмаган ярдәм тернәкләндерү үзәгендә нәкъ менә шундыйларга ярдәм итәләр. Ел дәвамында 7 тапкыр алар, 7 тапкыр безнең курслар күрмәүчеләр өчен була. Ну, анда 45-50 кеше бер юлы киләләр. Вот. И ул бер кеше ул 3-4 тапкыр килә ала. Вот. И аннары, беләсезме, бөтенләй депрессив хәлдә калган кеше шушында килеп, башка төрле инвалидлар белән дуслашып, төрле тернәкләндерү анда һәм башка дәресләрне үткәннән соң алар шушы илһам алып китәләр һәм башка вот яшәргә аларның ничектер дәртләнәләр шул. Сез күрәсез бит, бу шахматларны кибетләрдә дә сатып алып булмый, чөнки бу махсус шахматлар. Бу теге күрмәүчеләр өчен ясалган. Күрәсез, вот ак белән караны аерыла ул. Вот монда вот теге ни белән бармак белән сизеп була. Монда ниләр бар, монда юк, монда тигез булар. Вот ул күрмәүчеләр шушы вот монда алар уйныйлар. Теге бармаклар белән тотып, шакмакларны да шулай тотып-тотып уйныйлар. Күрмәүчеләр белән эшләүнең төп юнәлеше булып аларның социаль тернәкләндерүе тора. Күрмәүчеләрнең мәгариф системасы аларга Луи Брайль белән укырга, язарга, компьютерда эшләргә өйрәтүдә генә торырга тиеш түгел. Шулай ук кешене җәмгыятьтә бәйсез тормышка өйрәтү, ялгызлыктан котылырга булышу төп максатларның берсе. Биредә тернәкләндерү курсын узучылар Луи Брайль системасы буенча чыгарылган Коръәннәрен дә укый һәм өйрәнә ала. Үзебезнең нәшриятыбыз бар. Биредә инде шушы Коръән Кәрим 6 өлештән торган томнан бастырыла. Шуннан соң Коръәннең хәзер әле яңалыгы бар, бездә тәфсир бастырыла. Ул 10 китаптан тора. Аның мөһимлеге нәрсәдә? Һәрбер аятның тәрҗемәсе. Өстәмә әле һәрбер тәфсиргә аңлатма, өстәмә хәдисләр дә китерелә. Димәк, инде үзеңнең гыйлемеңне тагын да арттыру мөмкинлеге бар. Һәм инде башка дин гыйлемнәреннән дә безнең пособиеларыбыз бастырыла биредә. Әле дин гыйлеме белән генә чикләнеп калмый, дөньяви гыйлемнәргә дә материаллар бастырыла биредә. Ул кул хезмәте булсын, компьютерларга укыту булсын, башка өлешләргә булсын. Шулай итеп шәкертләребез дөньяны да, динне дә шушы китаплар аша өйрәнеп чыга алалар. Специальная бумага как раз для печати Брайля, она нужна определенной плотности для того, чтобы эти точки, они сохраняли форму и тем самым незрячий мог читать этот текст. Вот здесь закладываются листочки, здесь заталкиваются и подается на печать. А текст определенный как через компьютер отправляется? Да, текст мы отправляем через компьютер. Любой текст, который вот у нас есть, в Word формате мы его загрузили через программу. Программа потом преобразует его в Брайль. И потом получается уже непосредственно брайлевский текст, который незрячий уже может читать его, как раз, допустим. Также у нас идет двухсторонняя печать. Он может печать и с одной стороны, Также параллельно и с другой стороны. Текст при этом друг на друга не накладывается. Мөгаллим Фәнис хәзрәт Мингәрәев турында да белмәгән кеше юктыр. 6 яшендә күрү сәләтен югалтып та, рухи көчен югалтмаган гаҗәеп кеше ул. Үзе белән башлаганнан бирле ислам юлында. Бүген үзе кебек башкаларга шушы тормышта яшәргә ярдәм итә. Ә бу уникаль макет, мәсәлән, менә шарик тәгәрәп китте икән, тавышыннан инде күрмәгән кеше таба ала. Шуннан соң эхолокация дигән төшенчә бар. Мәсәлән, менә мин йөргән вакытта да аны кулланам. Әйтик, үземнең сулышымның тавышы кире колагыма кайта икән, димәк, анда кымаучанлык бар, миңа сак булырга кирәк дигән сүз. Әгәр дә аска төшеп китә икән юл, я чыкыр икән, тавыш югала. Әгәр дә, мәсәлән, тавыш тарала икән, анда урын бар, мин бара алам дигән сүз. Аны өйрәтергә дә бик хәерле сул. Һәм инде менә үзенә килгәндә системаның, мәсәлән, менә Ф хәрефе дип язасым килә икән, былай Ф хәрефе языла. Мәсәлән, менә былай куябыз икән, Ә хәрефе. Менә былай куябыз икән, Н хәрефе. Менә шушылай куйсак, И хәрефе, былай С хәрефе. 6 нокта арасында Фәнис дип исемемне язып чыктым. Рамазан ае дәвамында Ярдәм үзәгендә күрмәүчеләр өчен дәресләр уза. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән килгән дин кардәшләребез җыелган. Безнең Рамазан аен бик алар да көтеп торалар. И заявкалар Рамазан аенда бик күп. Шунда без ифтарлар аерым махсус программа белән алар өчен оештырабыз. Мәсәлән, бер көн бер теманы күтәрәбез, анда хадис булсын, башка төрле дини яктан анда шундый мәсьәләне күтәрәбез, аннары шулай ифтар вакытында я безнең дуслар килгән вакытта, допустим, төрле яклардан, вот Азербайҗаннан, төрле Туркиядән, башка төрле шул мәмләкәтләр, илләр турында әзрәк мәгълүмат бирәбез, төрле шәһәрләр турында. Вот шулай алар узара, шундый Рамазан аен уздыралар һәм рәхмәтләр әйтеп китәләр. Безнең гомумән Ярдәм мәчетендә без көн саен мең ярым кешегә ифтар оештырабыз. Янәшәбездә еш кына күзе күреп тә, дөнья матурлыгын күрмәгән, колагы ишетеп тә, якыннарының җан авазын ишетмәгәнне очратырга була. Ә менә күрү сәләтен өлешчә яки бөтенләй мәхрүм булганнар, ишетмәүчеләр сау-сәламәт кешеләргә караганда күпкә игътибарлы, тормыш өчен яраклаша торган була. Андыйлар күпләргә үрнәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле тамашачылар. Аллаһ субхана тааляның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Аллаһ Раббыбызга күңел түрләребездән чыккан мактау, олуглауларыбыз, шөкраннарыбыз булсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез булсын. Аллаһ субхана тааля һәр барчаларыбызга да ике дөньяның да бәхетен насыйп әйләсен. Дөньялыгыбызда да хәерле гомер, тормыш, байлык, сәламәтлек, акыл, зиһеннәр белән хәерле гомер кичерик. Һәм инде ахирәттә дә Аллаһның рәхмәте булган, Аллаһның нигъмәте булган, безгә карата иң зур инде дәрәҗәсе булган җәннәтле булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Инде шушы дөньялыкларга килдек, Аллаһ Субхана Тәгалә җаннарыбызны, тәннәребезне бирде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә шушы динебезне бирде. Әйе, дин дигәч, инде без күз алдында тотабыз, ягъни нәрсәне? Иң беренче чиратта дин ул башлана ышанудан. Ягъни диннең төп асылы ул инде иман китерү, әйе, инану, шушы Аллаһ Субхана Тәгаләне күңелең белән, Аллаһ Тәгаләне кушканнарын күңелең белән, Аллаһ Тәгаләне тыелганнарыннан тыюларын күңелең белән кабул итеп, ягъни Аллаһның шушы нәрсә әйтелгән динен күңелең белән кабул итү булса, беренчесе баскычы диннең ул да булса шушы иман, ышанудыр. Һәм инде икенчесе ул да булса гыйбадәтебездер. Ягъни шушы дөньялыкка килдек, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә иксез-чиксез нигъмәтләрен бирде. Һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә безләргә әйтте, мин сезне юктан бар кылдым. Һәм инде шушы дөньялыкка килгәч, ягъни минем сүземне тыңлап, әй гыйбадәт кылуны сезгә инде тиеш иттем, диде. Һәм инде гыйбадәт кылу да динебезнең икенче бер асылыдыр. Ягъни гыйбадәтсез дин ул ничектер бер буш була. Ягъни гыйбадәтсез дин ул ниндидер бер мәгънәсезрәк булырга мөмкиндер. Һәм инде өченчесе ул да булса әхлактыр. Ягъни бәндә инанып, ягъни гамәл гыйбадәттә булып, һәм инде аның шушы халәте инде гамәлләрендә, аның холкында, әхлагында да чагылырга тиештер. Ягъни без инде дин дигәч күбрәк әй намаз укып, ягъни ниндидер бер гамәлләрне башкаруны гына күз алдында тотмыйбыз һәм инде әйтәбез, әйе, мөселман бәндәсенең әхлагы да булырга тиеш. Һәм инде бу әхлак булырга тиеш Аллаһ Субхана Тәгалә кушканча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә өйрәткәнчә булырга тиештер. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әхлагы, холкы турында да Айша анабыз нәрсә ди? Аның холкы Коръән иде ди. Ягъни аның бөтен үз-үзен тотышы, хәтта кайдадыр ниндидер бер халәтләрдә үз-үзен ничек итеп инде тотышы, ул инде Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә туры килә иде. Аллаһ Тәгалә кушканча иде ди. Шуңа күрә дә безнең дә җәмәгать, инде әхлагыбыз, ягъни үз-үзебезне тотышыбыз, башкалар беләнме, үзебез беләнме, гаиләбездә булсынмы, ягъни башка бер мәхлуклар белән булсынмы, Аллаһ Тәгаләнең диненә муафикъ, Аллаһ Тәгаләнең диненә инде туры килгән булырга тиештер. Һәм инде бу очракта әйтмәскә кирәк, әйе, әхлак ул ничектер бер икенчел әйбер юктыр, җәмәгать. Без намазларыбызга басабыз, әгәр дә ихласлыгыбыз булмаса, намазыбызның, ягъни дәрәҗәсе, әҗер-савабы булырмы? Әгәр дә без инде гыйбадәт кылырга тотынабыз, әйе, әгәр дә без гыйбадәт кылында Аллаһ Тәгалә каршында хошуклык, ягъни ниндидер бер буйсынучанлык белән, әйе, ниндидер бер сабырлык белән Аллаһ каршында гыйбадәт кылмасак, гыйбадәтләребезнең дәрәҗәсе булырмы? Һәм инде бу әхлагыбыздыр, сабыр да булу, кайдадыр инде ихласлы да булу, кайдадыр үзебезнең сүзләребез белән ялган сүздән, әйе, ерак булу, яки бөһтәннән, кешегә яла ягулардан, ягъни кеше сүзен, гайбәтен сөйләүдән, я сүзләрдән ерак булу, бу мөселманның әхлагыдыр. Һәм инде бу урында әйтеп китәргә кирәк, әйе, хәтта шушы әхлагыбыз әгәр дә, Аллам сакласын, начар булса, булган гамәл-гыйбадәтләребезнең дә әҗер-савабын югалтырга мөмкинбез. Ягъни гыйбадәт кылабыз, тырышып уразаларыбызны тотабыз, әйе, Коръәннәр укыйбыз, догалар кылабыз, әйе, намазлар укыйбыз. Әмма ләкин кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйе югалткан, ягъни безнең телдә әйткәндә банкрот дип әйтик, шулай бит, гамәл кылып та гамәленең нәтиҗәсез, ягъни әҗерсез калган бәндәләр турында әйтимме дигәч, әйе, кемнәр алар диде. Әйе, шушы гамәлләрен кылып та, әмма ләкин кемгәдер кешенең хакына кергәннәр. Әйе, үзләренең сүзләре белән, үзләренең гамәлләре белән, әйе, кеше хакын үтәмәгәннәр, шулай бит, шушы әхлакны булдырмаганнар һәм инде шушы әҗер-савапларын шушы кешегә бирелер, ди. Ягъни ул үзенекен килеп сорар, менә син мине кыерсыткан идең, әйе, кайдадыр минен, мине ялганлаган идең, минем хакыма кергән идең, әйе, инде дип, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтер, әйе, ал, аның әҗер-савабын ал. Һәм инде бәндә үзенең шушы укыган намазының, тоткан уразаларының әҗер-савабын бирер. Һәм инде, җәмәгать, менә бу ни үкенеч булыр. Ягъни без инде гамәл кылып та, әй, буш калырга мөмкинбез икән. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле иманда, дөрес иманда булып, әй, хәерле гамәл-гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, инде яхшы, күркәм әхлак иясе булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрбарчаларыбызга да ике дөнья бәхете насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.